Bizning teatrda muzikant bo'lib ishladi. Muzikant bo'lib ishladi. Shunga ko'ra aning bilan bik yaqindan tanishishga to'g'ri keldi. Gastrollarga birga chiqdik. Mana bu taziga borgan edik, zo'r gastrollarga. Ko'ngilda bir fikr qola, mana Rinat turida aytganda, bizning ko'k сөйләшергә yaratmaydir. Mana o'tira yarты soatga bir so'z. Shuni aytadi, andan so'ng tag'i. Shuna o'ylaysan endi, bu kishi narsa сөйләмим икән, иштәңне o'ylayм икән дип, не аптырап торасың. Endi kishi olarak теге чибәр, бик музыкант йөзле. Шуңа күрә аңа кызлар гашык балалар, кыз балалар. Күп сөйләшмәгән кеше, япшы кеше дип уйлый, бик шундый кызык кеше дип. Мин күңелдә шулай калган, менә Ринатның яшь чагы. Үзе шулай менә сөйләшми дә, нитми дә. Менә очрашканда ичке җылылыгы бар. Менә кешедә ичке җылылык була бит. Ходай тарафыннан бирелгән. Ул нәшмәскә мож, ләкин менә кочаклап ала, күршә, син сизәсең ул чын менә ичке җылылык. Үзенең шәхес икән